Дөньяда таш хаты ташны эреткән аш хаты. ТМ-ТV телеканалында кулинар шоу Тәмлекрәш һәм бүген эстрадабызның асыл егетләре, таштай каты куллы ир затлары аш су осталыгында ярышачаклар. Инде кунакларыбызның өлкәнрәкләреннән башлыйк, ни өчен дигәндә эстрадада мин инде хәтерләмим. Кайчаннан бирле бик матур җырлар иҗат итүче беренчедән автор башкаручы 150ләп җыры бар ди үз сүзләренә ышансаң, әлбәттә инде матур җырлар, хитлар башкаручы. Ике кыз үстереп күптән түгел генә кияүле булган. Инде хәзер бабай дип әйтсәк тә була. Формаль рәвештә. Буа Мишәре Ринат Рахматуллин алкышлар. Ринат, сәлам. Хәерле көннәр. Хәерле көннәр. Күз тиште бананнарына. Инде бананнар нәрсә алып килдең? Бу банан түгел бу менә теге кухня белән бәйләнгән әйбер. Салфетка. Мин уйлаган календарь өчен салфетница. Бүләге бу сезгә һәм инде менә минем салфетка урынына календарь алып килдең. Я, менә шундый кухня белән тоже бәйләнгән әйбер. Шуны әле куясыз да. Монда инде менә кирәкле әйберләрне сала торган. Аңлашылды. Монда минем бөтен җирдә визитный карточка дип атала. Любой ситуациядә бу мине каткара торган документ. Бигрәк тә юлларда. Рахмат, Ринат, бу бүләкләрең әлбәттә безнең кулинар шоу Тәмлекрәштә үзләренең урыннарын алырлар дип ышанып калам музеебездә. Әлбәттә, инде озакка сузмыйча икенче егетебезгә дә күчәбез. Сезнең уртак якларыгыз бар. Беренчедән, әлбәттә, сез икегез дә җырчы, икенчедән сез җырлар авторы. Шулай ук бик күп җырлар, әлбәттә, 150 булмаса да, ләкин шактый күп популяр җырлар авторы. Популяр җырлар авторы үзе дә шул җырларны башкара, башкаларга да тапшыра. Орча егете. Популяр җырчыбыз Илназ Бах. Илназ, хәерле көннәр. Күптән кеттек икегезне дә. Я, Илназ, башта син инде. Мин карасам, син бананнарың юк? Юк, мин бананнар алып килмәдем. Мин шулай инде шушы кухняга бәйләнешле булган шинәгә алып килдем. Кружка дип әйтелә. Монда инде бераз музеегызга истәлек булып. Минем истәлек дисәң. Миннән истәлек, андый мондай. Кемдер футболка алып килә, кемдер кружка, әлбәттә үзенең сурәте. Ринат Рахматуллин куенында календарь җыртса, Илназ Бах куенындагы кружка җыртса. Гай хезмәткәрләр туктатса булай. Салат. Чәй эчәбезме? Рәхмәт, Илназ. Егетләр, инде аңлавыгызча, бүгенге тапшырубызның шартлары буенча сез аерым бер вакыт аралыгында, ул да булса 60 минут якынча алабыз без, 1 сәгать. Үзебезчә әйтсәк, 1 сәгатьтә менә өстәлдә булган ризыклардан 1-2 ризык әзерләргә тиешсез. Бу беренче ашмы, икенче ашмы, ансы сезнең фантазиягызга һәм инде әлбәттә үзегезнең осталыгыңызга бәйле. Иң беренче әлбәттә егетләр ярата торгандыр дип ышанып калам инде. Сез ит яратасыздырмы, гайнеме? Әлбәттә. Ит янында әлбәттә инде ул яшелчәсез дейме? Бәрәңгесез, кишерсез, менә суган, помидор, кызыл борыч, алма, сыр да бар сезгә бүген шуны хәтле күп ингредиентлар монда. Монда әллә нәрсә пешерергә була. Пешәне ансы аерым ул һәр вакытта да безнең сәллә бар. Бәрәңгене инде әйттем һәм бар эремчек белән шоколады. Менә шулардан нәрсәдер хәстәрләргә әзерләргә тиешсез. Белмим, кайсыгыз әйтә башта нәрсә әзерләгән, әйдә берегез әйтә, икенчегез шул берне әзерләй алмый. Кем беренче? Кем? Син беренче, Ринат, булды, Ринат беренче. Мин бу стәлдәге ризыкларга карап, әйтәсем килә, мин монда ясыйм. Аш пешерәм. Бик катлаулы бер аш. Юк, ну аш әйтмә. Юк, аш бит инде, аш була, мин шурпа. Шурпа дип атала. Хәтта шурпа да түгел, шурпа. Шурпа дип атала. Ничен рысыны өчен? Бер кеше аңламасын өчен. Шул нәрсә өчен. Яхшы, шурпа. Шурпаңда була ит. Ит кишер. Һәм бөтен менә бу нәрсәләр. Да, бар. Эремчекне атасың шурпага. Эремчекне шоколаддан атасың. Шоколад икесе тора. Савашып. Ике кызы бар, әлбәттә. Кайтыр бүген кызы сырар кеше кызы. Әти нәрсә алып кайттым дип. Кызым менә шоколад. Яхшы. Мин шурпа пешерәм ди, син үз чиратымда ул инде беренче ашны пешергәч, мин икенчесен пешерәм дип уйлыйм, чөнки икенче аш. Шунпа була. Тилке шуспа. Мин теге русча дип әйткәндә гуляш була инде. Барлык шушы продукцияны кушып. Апельсин белән. Директор. Апельсин белән. Гуляш Бакча. Бакча түгел, әмма бакча гуляш дип атала. Бакча гуляш булды, тагын нәрсә. Истәмәй бердән кирәк булса җигәр сорау. Әлбәттә, десертка менә шушы
Ірімші шоколадны қошып, шушы біздің енді Ренат өзінекен қолданбаса анықында аласың, яны біз десерт яратамыз біздің қыздар. Алла есе. Жігітлер, нәрсе қарап тұрасыз. Қолыңызда пышақлар, бірлер әлі айтерге аныққан, міне біздің де алда ит бар, еме? Міне бұл ит ішленмелері, алар барса біздің генерал спонсорымыздан. Һәм шулай ук, әгәр дә нәрсәдер тагын кушарга теләсәгез, бу ит кенә җитмәсә, сезгә әлеге итләрне дә куллана аласыз. Гомумән безнең әлеге казылыклар, колбасалар тапшырыбызның генераль спонсоры Башкортстанның Октябрьск шәһәрендә урнашкан Золотой Рог ит комбинатыннан. Золотой Рог ит комбинаты 20 төрдә пешерелгән колбаса, 13 төрдә сосиска һәм сарделькалар, 9 төрдә каклаган колбасалар һәм төрле деликатеслар җитештерә. Әлеге бөтен продуктларда экологик чиста һәм югары сыйфатлы тамак ачып китсә, бераз алардан әле авызда итәрбез. Яхшы егетләр, вакыт китте. Кулыгызга пышак, калак, нәрсә кирәк, кәчтрүл, монда бөтен нәрсә бар. Салфеткамы, миннән сырагыз бар әле безнең бик тылсымлы суыткыч. Ул суыткычта нәрсә уйлыйсыз? Нәрсәдер истәмәй бер кирәк була икән, шул пәйдә була да, мин алып килеп сезгә тапшырам. Бәясе күп түгел, бүген сөйләшербез. Бәясе сөйләшү буенча дип. Аллага тапшырдык. Ренат, нәрсәдән башлыйсың? Нас нәрсәдән әйтегез. Әлбәттә инде иттән башлыйсы булыр инде менә җайлап кына таваларын, табакларны, кастрюльләрен чыгарып куйыйк. Яхшы. Мин өйрәтәм, бу плита белән эшләгәнегез бармы? Бу плитаны күргән бар? Бар. Кухняга качан кирдеңсең син тапкыр? 3 ел бардыр. 5 ел. Ну нормально. Демәк, бик каты кереш булачак безнең бүген 3 ел элек кухняга кергән. Ренат Рахматуллин һәм 2 көн элек кухняда ашаган Наз. Гомумән кухня дигәндән ит ашарга яратабыз. Сез гомумән нинди ризыкларга исемлек бирәсез? Шуны сорыйм әле иң башта, иң беренче булып инде әлбәттә егездә сезнең гадәти ризык рацион нәрсәдән тора? Дөресен әйткәндә, теге итсез ашамыйм, сөтсез чәй эчмим дигән шикелле. Менә итле ризыкны яратам мин. Синдә шулай ук. Итсез инде ризык. Тем более теге беренче ризык итсез булыр. Яраткан беренчедән ул инде килешми. Шулай. Яратка ит кирәк. Алайса син вегетарианнарны аңламыйсың инде. Юк, Икегездә. Яхшы, егетләр, гомумән мин иң беренче Вообще ит ашамаган кешене аңлам. Иң беренче иҗаттан башлыйк. Ренат, без инде сине автор башкаручы дип әйттек. Менә иң беренче танылган җырың ул синең Рөстәм Закиров башкаруындагы Картайм әле әнкәй дигән җыр. Мин әле аны синең киңенә иҗат иткән дип уйлап бирдем. Вакытын исә сүзләре дә синеке икән. Сүзләре дә минеке, киде минеке. Ничәнче елда булды ул? Гомумән әйткәндә 94 еллар. Син аны үзең башкардың ул җырны ничек Рөстәм Закировка килгәләкте ул? Гомумән тизгенә ул җырны бөтен кеше белә диярлек менә. Кыска гына сөйләп китәсем килә, мин бит инде Буа районының Түбәнләр Атбаш авылы клубында сәнгать җитәкчесе булып эшләдем. Мин һәрвакыт стильдә торалар, синтезатор, мин шунда җырлар язадырым, сүзләрне язадырым. Япон тактасы дип әйтәбез. Япон тактасы инде. Стильдә торалар дигәч. Стильдә торган Англиядә. Синтезатор. Мин шунда язадырым. Килде безгә бер Рөстәм Закировка аштаган бер кеше. Ватан Рөстәм Закиров икән белмәгән. Юк, килде Солянка кебегрәк җыелма команда килде. Концерт куярга. Безнең авылда куйдылар. Икенче көнне аппаратлар калгач инде бер гармонист, баянист килде. Баянист. Күзлек тегенә җигеп, мин Фәрит исемле, Рөстәм Закиров баянист. Фәрит Әхмәтов. Инде шулай сөйләшеп киттек тә, алар китерәләр инде автобус. Паритет китергә башка авылга. Фәрит сөйләшеп киттек, инде табын дижерларың бар, мин дижерлар иҗат итәсең дип, шулай сөйләшеп киткәч инде. Мин дә уйнап күрсәттем синтезаторда Картайм әле әнкәй җырын, сүзләрен. Бу җегет баянга тизгенә салды. Ята бирәр бу җырны мен азизде. Мин инде Бөтен авторлык хукуклары белән. Ул вакытта бит инде бик автор хукуклары дигән Бер нәрсә бик аңлап та бетермәгез. Юк, инде ул менә инде алып китеп барды ул. Җырны мин оныттым. Баян салып киткән. Бер заманда бер юбилейда юбилей бара, 80 яшьлек бер бимен юбилее. Шунда әниләр турында бер җыр кирәк. Biz инде команда белән эшлибез. Миңа килде шул бер җырчы кыз әйтә, Ренат синең юкмы ди әниләр турында бер җыр ди. Менә Рөстәм Закиров бик шундый матур җыры бар инде. Мин инде уйлавым ди. Әле синең җыр икән. Белмим. Минем дә бер Картайм әнкәй дигән бер җырым бар димәдем. Белмим, җырласам буламы икән, юкмы икән. Шул вакытта шул без сөйләшеп торган арада телевизордан теге телевизор аңладым, Татар каналыннан видеопроектордан Рөстәм Закиров теге вакытта сәлам юллыйм дигән программа бар. Нурали хал барадыр. Шуны җырлый. Мин
Карабастан мен в шоке. Звезда в шоке, шундан. Мен карады, бул менин жар. И шунда инде тамадага әйтеп аңлатып, что минем жыр икәнен, мин кабаттан шу жыр җырлам. Мин Рөстәм Закировның җырлаган шу вакытта гына ишетеп белмидем. Менә бит. Аннан соң сөйләшенче булсын Рөстәм белән. Рөстәм белән бер чорда укыдык, бергә Иҗат иттек. академия сәнгать академиясендә укыдык. Шунда Рөстәм сөйләшеп китеп инде, оказывается, теге баянчы. Аның баянчысы булган икән ул. Кайтып биргән, Рөстәм миңа сөйләгән, Рөстәм мин сиңа бер җыр алып кайттым. Менә бу именно синең җыр дип. Рөстәм Закиров минем беренче буада куйган концертта кайтып менә шул җырны сәхнәдә әйтеп үзе башкарды. Менә бит. Менә Картайм әле Әнкәй җырының тарихы булды кыскача гына 15 минут эчендә. Рәхмәт, Ринат, син эштә күп сөйләшмә. Мин үзем күп сөйләшергә яратам, мин сөйләштерәмен сезне, әйме? Монда без сөйләшкән арада Илназ инде итләрен дә турап атты. О, бик уңган җегет. Күренеп тора, нәрсә? Моңа итте кыздырасың. Рөстәм Закиров дигәндә мин беләм, син Рөстәм Закиров белән озак еллар һәм Рөстәмойдан китте әле, безнең бәйләнеш. Эшләдең үзеңнең иҗат юлыңда, аның коллективында башладыңмы, әллә сәфәр дип исемләнгән төркем оештырган идегез? Син сәфәр белән булдымы? Кайсысы булды беренче? Инде әйтеп бетереп бирдең, булат. Yok, мин беләм, иҗатым белән таныш мин, таныш. Мин безнең беренче конкурсларда төрле ягымлы яз, созвездие һәм төрле башка студентлар конкурсларында катнашып йөри торгач, без сәфәр төркеме оештырдык җегетләр белән. Ул инде Син бу музыкаль училищеда укыган вакытта педагогика университетында беренче стажерлар. Университетында укырга кергәч. Так. Мин бу атып тормай ситен салып тор, мин бу атып тормай. Давай. Бер эшем ябышмасын өчен. Аның өчен шунда оештырдык без моны. Так. Монда инде без бик күп кенә конкурсларда, бик күп кенә концертларда җырдык. Шуннан соң инде бераз вакыт үткәч, безнең репертуарга килде. Теге беләсең, кызлар турында гына җырлар. Гөлназым, Гүзәлем, Бидиям. Ай, татар кызлары матур. Шушы төркем белән без хайран гына вакыт авылларда, районнарда, шәһәрләрдә, төрле төбәкләрдә булырга туры килде. Һәм матур әйтеп без чыгышларны дәвам иткәләгәннән соң җегетләр Рөстәм Закировны күреп алдылар. Аңладылар бугай. Рөстәм Закиров белән башка бәйләнештә мин шуннан соң бу җегетләр белән кабызганмы бу? Кабызган. Арттырам бераз. Берсәк. Йолдызлар авыру башландымы әллә кайсы? Юк, авыру башламады. Алар җегетләр аңладылар, дөресен әйткәндә, теге бик күп чыгымнар таләп итә, чөнки сәхнәдә яңа костюмнар, яңа репертуар өчен бер кешегә ничектер ул яктан караганда җайлырак, группа өчен ул бик күпкә килә. Табышны бүлә башласаң, берничә кешегә азрак чыга. Киемнәргә, төрле уже репертуарларга керә башласаң, действительно җырларны сатып ала башласаң, ул уже кыйбат сиздерә. Шуңа күрә инде ул җегетләр башка төргә киттеләр. Алар инде кайсы үзләренең бизнеслары белән, кайсы кибетачта, кайсы шушы строительство белән, төзелеш белән китте, төзелеш юллары белән. Мин шушы иҗат буенча калдым. Иҗатка туры кеше булды. Һәм Рөстәм Закировка килгәндә, Рөстәм Закиров минем якташым, авылдашым. Һәм дөресен әйткәндә, мин аның белән менә шу концертларда җырып бик күпкә өйрәндем дип әйтергә. Сәхнәдә син үзеңә күрә бер стазында булып чыгасың. Мин нәкъ шулай дип әйтә алам, аяк бетереп. Һәм дөресен әйткәндә, Рөстәм Закиров белән ул минем кумирда. Кичкенәдән мин һәр вакыт аның җырларын тыңлап үстем. Менә шу дөресен әйткәндә, Ринат абый рәхмәтен иҗаткән Картайм әле Әнкәй, аеруча минем аның башкаруындагы агыла да булып агыла. Бик ошый. Һәм башка төрле җырлар да әлбәттә инде күңелгә, йөрәккә хуш килә. Мин хәтерлим, сез иң беренче син әле иң беренче сәфәр егетләре белән Татар җыр фестивалендә чыгыш ясаган идегез. Татар фестивалендә 2008 елда. Аппак кәштемнәрдән, кызыл билбаулар белән монда. Шулай бит. Нәкъ үзе. Җыр башкарган идегез бу Йолдызлар фабрикасында. Без анда Хайдар Бигич репертуарыннан Татар халык җыры 40 каза дигән җырны башкарган идек. Һәм инде икенче чыгышыбызны Рәсим Низамов белән кайсы кайында, кайсы син кайнар арасында дигән дуэт рәвешендә. Инде татар җырына кирип киттек без. Татар җыры фестивале якынлаша, бик тиздән якынлаша. Ничегрәк уйлыйсыз? Шанслары ничегрәк дип Гомумән татар җыры фестивале. Татар җыры инде ул дөресен әйткәндә безнең милләтебезнең, халкыбызның ничектер бер шушы теге ел буена барган нәтиҗәсен күрсәтә торган шундый бер эшне күрсәтә торган, нәтиҗә ясый торган ниндидер бер теге нәрсә дип әйтергә бер ноктасы дип әйтергә, чөнки әлеге шу татар җырына бөтен кешеләр килер, ләкин күбесе килә алмый. Бер яктан аның инде дөресен әйткәндә чыгыш ясау урыннары да дәрәҗәле уровеньдә.
Һәм билетлар ягыннан санына килгәндә дөрестән дә андагы чыгымнар бик күпне таләп итә. Анда инде миллионнар гына түгелдер дип уйлыйм мин. Башка күбрәк суммадагы акчаларда шуңа күрә инде. Әле җырчылар да акчаны кайгырта икән бит, уйлап. Әлбәттә, Иҗатлы гына түгел, карар инде, бер нәрсә эшендә борчылып тора. Я кайры җырчы бит. Ае, монда сәхнәләрне ничә тәнкыйть төште микән бу экраннар, ниләр дип Уйлап торамы? Уйлап торабыз, ие. Оештыручыларга бит дөрестән дә авырга туры килә. Иң беренче алтын барсын качан булды синең? Минем 2010 елда беренче алтын бар. 3 ел элек булды бит инде. 3 ел элек. Без бергә вакытта түгел. Эй. Хәтерлим. Ел ташкыны дигән номинация. Эй. Бер кемгә дә Кыз бераз. җырчы буларак сәхнәдә, теге зур сәхнәдә җырчы буларак танышмаган Ренат Рахматуллин килеп чыкты. Менә шул беренче минем алтын барс. Синең бу тукта яңгыр беләнме? Әйе. Тормышта иң менә бүгенге скингә шул 2010 елда беренче иң зур баскыч менә шул булды минем. Гоман иң зур баскыч, иң зур сәхнә, татар җыры фестивале сәхнәсе. Мин һәрвакытта карыйдым татар җыры менә шунда ничек булса да Ходай мине бер бастырыр микән дип. Ходайның амин дигән җирдә. Вакытна туры килгән. Гоман булай кызыксынаммы? Татар җыры дигәннән гоман үзегез әлеге фестивальне сез менә 10, 20, бәлкем 30 елдан ничек күз алыйсыз гоман? Ничегрәк үзгәрер икән ул? 30 елдан татар җырын күрәм. Һәрбер кеше теге минем уйлавымча һәрбер кеше татар җырын залга килмичә өендә генә Соң булай да соңгы вакытта шулай инде. Онлайн режимында. Онлайн анда акча кертәсең дә инде электрон акчалар әлбәттә ул вакытта бит инде тир акча булмаячак. Электрон инде бер сума кертәң, шул синең өеңдә трансформация, сәхнә, җырчылар шулай гына, Или машинада барасың, машинада чук, раз калдың. барган килешне татар җыры. Онлайн режимда. Яхшы аңлашылды җегетләр, сез бик күп фантастик китаплар уккансыз ахрысы. Менә әлегә безнең гомумән кухнябызда булган соус сабаларыбыз безнең спонсорыбыз Кладовая посуда кибетеннән. Кладовая посуда ул кулай бәядән күпләп һәм азлап сатып алу өчен соус сабаның зур сайлау мөмкинлеге. Телефоны 275 80 41, сайт адресы hw.posuda.ru. Я, сезнең нинди ризык булып чыкты инде? Синең ризыгың пешә түгелме инде? Ит кызып бетте. Так. Һәм инде берсәк. Син итне пешереп бетермәдең ахырына кадәр. Юк, ахырга хәл пешереп бетергә тиеш түгел ит. Мен шунысын да әйтеп үзем әле безнең ике егетебез дә гаиләдә типчек балалар булып үскәннәр. Өйдә эшләттеләрме? Кухняга керәдегезме? Теге, әйтмим инде тыкмаш баса беләсезме дип аңсын сорамыйм. Ниндер менә үзегезнең беренче әзерләгән ризыгыгызны хәтерлисезме кухняда? Нәрсә булды? Студент вакытында без инде бу әйберләрне күреп үскән бит. Күрмичә Сез студент вакытта бурычларда бар идеме, күреп үскән дип, кара син аны нәрсә ди? эшләп үскән дип. Һәр вакытта үзем эшләп башладым. Так. Һәр заман үзгәрде. Капшырасы юк, хатын пешерә. Фатыма түгел, бөтен җирдә уже Дөресен әйткәндә Хайда. Аңладым, әйтсә акча бар, чыктымы өйнән? Кафе, монда ресторан, монда тагын Дөресен әйткәндә гастрольләрдә инде җиргәч, ул хәзер инде төрле юлдагы ризыкны күбрәк ашарга туры киләдер, өйдәге караганда, чөнки өйдәгесе әлбәттә инде бер сүзсез тәмле, яни пешергәне, хатын пешергәне кем әйтмеши, ләкин инде күп вакытлар әнә шул юлда гастрольдә уза. Шуңа күрә теге үзем Әни гаилә дигәннән тизән бик зур бәйрәм, гаилә бәйрәме яңа ел якынлаша. Инде аерым аны үткәрү сезнең традициясе бармы, сөндерәбез. Гомумән әзерлек башландымы әле яңа елга? Сездә. Минем яңа елның әзерлеге. Май бераз кирәк. Яңа елның әзерлеге минем семья безнең зурайды хәзер. Син кияү бар хәзер котлыйбыз. Менә быел сезонда да кушаларса, кодалар белән бергә менә кушылып теге Скватчина. законник кияү белән башка чара үткәргән җирдә кушалар. Яңа елны. Кемнең территориясендә кодаларныкындамы, сезнекендәме? Буада. Дараклыда. Егетләр, сезнең ризыкларыгыз пешеп чыкканчы мин бераз тамак ялгап алырга киңәш итәм. Менә безнең спонсорыбызның итләрен авыз дип карагыз әле сез. Иннас. Рәхмәт. Рәхмәт. Бу ат итеннән казылык. Әлбәттә үзем дә рәхәтләнеп сөйләнеп сезнең белән бергә. Без ашый торган мәлдә реклама. Спонсорыбыз казылыклары бик тәмле булды. Булат, миңа 10 кирәк.
Тәмле кереш дәвам итә, нәрсә кирәк? Un kerak. Ын безнең кул астында гына. Так. Нәрсәгә кирәк ул сиңа ын син аңлат әле. Камыр шунасы. Камыр. Белән камыр басмакчы була. Алар шуңа хәтле җитә бит инде. Бераз Җитә бит инде дип. Син миннән сорыйсың, мин синнән сорыйм. Син үзең әйтәсең инде аны. Менә шулай иттереп. Иткә силә ул. Итне дә йомшартырга кирәк бер Шартлы җибәрәсең. Йомшарта да. Син яңа ел турында сөйләмәдең. Яңа ел кайтабыз. Без аңладык инде. Рахматуллин быел яңа елда бик күңелле булачак. Кодаларны баянга уйнатачак, җыратачак, әскес. Мин дөресен әйткәндә быел инде интернет теге һәр ел саен безнең теге сәхнә кешеләре булгач, кешегә әйткәндә эшлибез бит. Бирсен Ходай. Бирсен Ходай ансы дөресен әйткәндә ипиебез шул. Ну, әмма дә ләкин быелгы яңа елга килгәндә мин дә уйламыйча гаилә белән башкарга белән каршыларга дигән өметтә торабыз Алла үсә тагын бер нәрсә килешмәсә. Яңа ел минем өчен инде ул һәр вакытта да инде теге үткән эшләргә, ниләргә ел буе эшләгән эшләреңә нәтиҗә куя торган тагын бер шуны кабатлап әйтәсе килә, нәтиҗә куя торган бер вакыт, нокта. Һәм артка борылып менә күпме эшләнгәнен карарга ниндидер бер ничек дип әйтим. Менә син кадам белән яңа елны каршылаган вакытта, Илназ Бах минем тизгенә Сильвернатка. Илназ Бах 31 көнне утырып нәтиҗә ясыйда. Алдагы 365 көнгә планнар кырып куя. Менә хәзер планнар бетте. Хатын әйдә, кая өстәл, кая нәрсә утырып бәйрәм итсәк тә ди. Да. Молодец. Фәрин. Менә планнары кырып ярдасмы иртән уянгач, менә бүген нәрсә шим дип әйтсә кичтән анда кемдер анда беслән. Кичтән үк инде бар дип. Минем хәтер әдрәк теге ничек дип әйтим, онтып та җибәрәм. Мин языбрак куям даже. Нәрсә шисе бар дип. Шуңа күрә менә бүгенге передачага килгәндә дә мин инде бер 3 көн алдан язып куйган идем аны. Тапшыру булачак, унтмаска дип. Шуннан соң инде менә килгәч, шушы продукцияларны күргәч, сразу теге уже план кыра башладым. Нәрсә әзерләгән? Дөресен әйткәндә теге өйтәл тоттыңда сразу чөптә алмый. Мин монда Илназ инде сине ураз бүлдереме? Бүлдер. Синең оппонентың Ринат Рахматуллин. Пешереп бетерәме? Инде пешереп бетерәм, монда итем пешеп чыктымы сине? Ите янына атты бырышны, кишерне барысында зур-зур кисәкләр белән. Аны кытырлар шул, минеке бит турала. Синең балыкны. Тура вала, аны ул бит кисәкләп кенә җибәрә. Син барны турап, анасын ишетмәкче, барысын бергә кыздырмакчы буласың. Конечно. Туш итәм. Алмадан нәрсә әзерлисең? Сырың калды, алман калды. Әле апельсин белән помидорларың бар, иремчек. Аңладым инде, шулпаңа бит нәрсә атылып бетте. Көтәбез Бәрәңге бар әле. Әле бәрәңге, яхшы. Бәрәңге соңыннан гына ишен китеп. Бәрәңге күп салмаймы? Бен яратып Шулпасы күрә гол. Яратам. Соң вакытта күп ашамыйм. Яратып. Юк, миңа принципе алма кирәкми. Юкмы? Сиңа кирәкме? Алма миңа кирәк. Алайса миңа бирсә аны. Син алган нәрсә әзерләмәкче буласың. Мин алманы тураклап менә шунда. Юк, сиңа Әле итне туш итәсең. Туш итеп. Авыштырга бер нәрсә бирим. Сиңа мин уйлап торам да, сиңа наверное кирәк булачак помидор салаткама, мисәл бер помидор. Давай. Помидорыңа дөресрәге салатына сыр. Менә әйтәм миңа мишәрләремә алмашка сразу әйбер сырый башлады. Юк, гына бирергә, инде китергә. Булды бар, кирәк түгел. Сразу бар тузый башлады. Илназ Бахның монда алмасы да китте табасына. Ринатның шемында шурпасы, яме шулпа белән бутамал, шурпа дип әйтеп. Ринат, соңгы вакытта менә без Илназ белән дә күрсәтәбез инде ул тенденцияны. Илназ аны үзе каты, бик каты биемәсә дә, ләкин менә безнең сәхнәдә биючеләр артып китте. Җырлый бийләр, бии җырлар дип әйтикме. Ул китте тенденция синнән ялгышмасам. Син иң беренче булып теге аяклар белән дым Кавказ мотивларына бии башладың. Киттан да безнең Фирдус бии башлады. Венер Салимов. Ну, манер инде ул андый стильдә бийми. Манер инде ул үзе аерым бер багана булып тора. Шәхес. Димитрий. Каян ул уйлап чыгарылган әйберме? Бу шул Кавказ якларына стиленә иярү дип атам, модамы бу? Каян чыкты бу? Юк, менә Юк түгел, син ничек бар шулай сөйлә. Юк диyor. Мин 5 яшында сәхнәдә биюче булып чыккан. Бала. Иң беренче булып. Беренче мин биючейм. Теге бар име, менә матрос бию диләр инде. Яблочко. Шуның белән 5 яшында мин сәхнәдә авылда яшәгәндә концерт карарга менә шул 5 яшьлек баланы карарга киләләр, ничек биегәнен. Менә сәхнәдә ничек шуны мин башладым бию белән. Шуңа күрә мин инде әйтәсем килә, җыр әгәр дә җыр дәртле икән инде, ул дәртле җыр икән инде. Ник аны бию белән сопровождать итмәскә дигән уй бар. Катыштырмаска, бераз арасында бию кертеп җибәрмәскә. Минем безнең концертларда мин һәр вакытта менә шул биюне кайбер җырларда кулланам. Шул биюне кайбер тамашачылар шул биюне
Көріп, дәртләніп. Концертне күтіп отыралар. Бир мекен бу, юк мекен деп. Запискалар жазып жібереді, Ренат теге би. Бүгін бейсіз мәсіз Ренат, жоқ па деп. Бiyini қашан бейсіз, бүгін бейгізін, пожалуйста, деп мен шулай. Аты шуны қарағана келген деп. Шуны қарай келді. Илназ сен жіберге ойламайсың мы? Жоқ, шулай мына Ренат abi дерс айтты, ол біткен жырғада біткен Бармай, шық қоян қоя деп тұр, қоян қоя болмай өтінде. Шуңа көрі енді теге бірінші жырда ғана біз енді өзімізше шулай кіртірге тырышабыз. Мотор айтып жібереді. Шерки, әлбәтте. Конечно. Әлбәтте ол нишетебетек өзіне көрі бір нелер теге алым яғынан келгенде де міне халықтың көңілін осыян қарап отырған жерінен дәртленіп бейіп, секіріп, бейіп те кетірген мұзып. Кімден де көңілдері әлбәтте әйні әрбір кіші шатланып келмей концертқа әйнелер қайғысы болуға, проблемасы болуға. Шы бір-екі сағат девамында әлбәтте әйні халықтың зауығын көтеріп, жауап тұра аласың екен, өзіңнің шығышың білән сенен де яқшы кіші болмай шағын. Аңлашылды, рахмат. Егітлер, мен көріп тұрам, мұнда сіз қазірдегі салатларға да кіріштігіз кібі көрәк енді ме? Әлі Илназның әлі мұнда иті пішіп шығарға тиіштірді беле мені? Мұнда тағы нәрсе саласын қалды сен айтар? Әлі болат мұнда қазір пішенге қатлы, конечно, бірер томатный сок болса ебет болар еміне. Бұлар табабыз томатный сок. Нәрсе келек? Майонез. Майонез. Енді көріп тұрам, сен бұл салатын бола ма? Әлі сен бұл салат шындай бола? Бик қызықты салат болашақ, әгер де керек болса ит сұрағыз, яме ит бар ансы. Ит біздің ғыман әріге қозылықлар, колбасалар біздің генерал спонсорыбыз Золотой Рог ит комбинатынан. Золотой Рог ит комбинаты 20 түрде пішілген колбаса, 13 түрде сосиска һәм сарделькалар, 9 түрде қақлаған колбасалар һәм түрде деликатестар жетіштіреді. Әлігі бүтін продуктларда экологик чиста һәм юғары сифатлы. Аңладым мен сізді жігітлер. Ашқысығыз кетсе әйтерсіз, біздің ризығыз пішіп шыққанша тағын сыйлармын спонсорыбыздың продуктлары біле. Спонсорыбыздың продукциясы бегайбет кәшаған. Мына сеңа жетемі шының қатылы? Томат соғы, майонез һәм сарымсақ. Кімге сарымсақ еді? Сарымсақ кімге сарымсақ ұнсым бір тырнағы. Томат соғын бердім, Илназ, мен саған томат соғын бердім, неше десің аны? Мұны бір сәк піне қағайттырып, деп шығарға керек. Бәлкім салы бітіресің? Қазір салы бітірге тұру керек. Май бұтқаны бұзмай демейді, мұнда да томат соғы сенің итіңді бұзмастыр. Біраз қопласа... Бұл ашқалыға мен болам екенсің? Білмейм, өзім де шақпаттан. Бұл қойын үйренің сен, қатын үйретті ме? Бұл эксклюзив. Бақша. Бақша итті батыла. Білмейм, мұнда нәрсе келіп шығар. Енді зұр түзімсіздік білән кетем, әліге бірден келіп шыққанын. Майонез білән сен нәрсе, бұл слой салат болам әлі нәрсек біздің. Үстесіне қоясың, помидор янда тағын нәрсе бола. Мұнда болар күкей. Так. Шуңан көре. Мен наверное, пока мұсы тұшы етіп тұрсын. Жинкіршегіне мен шурпадансың. Жетіп тұрын. Салат. Шеңдерін соңыра. Аппетитні көтеріп жібереді. Ірімшіклерін керек боламысың сен? Жоқ, ірімшігін берегіз баққа. Яқшы аңлашылды. Қатын дегеннен, қатын қызын шектігі сөйладығыз ашырға пішіріп, текшіріп мә, мәсәлі, бітірі білем екен бұл, жоқ мекен деп. Релем қамын, мен тағынан қамын бірінші. Лавр яфрағын. Башқа келген. Үзіленгенден өзіленгенде. Томасы кәмләт кешкешіңін ағымсы. Ошау турында ойланмаған енді. Ошауға керек деп сайламаған қатын жаратты. Бұл уақытта бүтін қатын қыздар да пішіре біләдір деген. Илназ ешкі сайламаған екен. Илназдан сұрайғал. Илназ бітінде гастроллерде еріп, ол енді түрлі ил кухняларын қауып, қарап, андан соң Қарыстан қызы, Яршалды қызы. Дұрыс айтасың, гастроллерде бек көп жерге тұру келе, солянкалар білән де, шылай өзіміздің концертлар білән де, түрлі жерде түрлі ризық ашарға тұру келе. Нде ил кухнясын яратасың көрек? Күншығышқа нешек? Япон кухнясы? Мен күншығыш кухнясы меға көрек үшін, мен яратқан ризық ол тегі уға, плов, хам шурпа. Шурпамалар? Бұғын мен алғанда міне шей аларының кухнясы деп айтырайық. Қатын бір әнсіп шырамсың шыны фирменный бірлер пылаулар, әлбәттер шырамыз, бишвармақ, штыргалейбіз. Бәліштер, қалтын менің үзіметін ясы бәлішін. Қамыризатларым шыравылы, дұрысын әйткенде мұны даже жыршы иптәштерден де сұрауылы. Ұдыстардан кімдер қонаққа келек? Кімдер қонаққа келек, бүтін сөвілер. Раяз келеді рейне қонаққа? Раяз. Сіз Раяз білән бек қаты достар бірге әлі қатта жырлап та жүресіз түгілміз. Біз әлі міне концертлар үйіштіріп. Мәскеуді өтебеден сұрын концертімізді беріп қайтты. Мәскеуді дірсіл кірттігіз? Мәскеуді дірсіл кіртіп қайттық, Аллаға шүкір. Нешік қалығанда? Халық әйбәт. Нақазан білән Мәскеу тамашашысы. Нешік айырыла? Бұл мән алғанда біздің енді біз жаратамыз уникс залларында, башқа концерт залларында өзіміздің халқымызды
Алар айрыша, алар һәр вакыт төрлечә тегенчек дип әйтим, аерылып торалар име. Реакциялары бар. Реакция. Менә безнең Казанныкыларныкы башка төрле. Башка чит регионнарга китәсең, алар уже сагынып торалар. Безнең инде Казанда бик күп концертлар була, бик күп артистлар килә, шулай бит. Шуңа күрә бәлкем халыкны зәвыгын әллә ни белән күтәреп тә алмый торгандыр инде. Шактаттырып булмый дигәнсең безнең халыкны. Ну барбы шуңа да карамастан киләләр. Рәхмәт. Ә менә чит төбәкләргә килгәндә әйтер мин шуны, башка регионнар, мәсәлән, менә Оренбур җирлегендә, Уфа якларында, һәм менә без Мәскәү җирлегендә булып кайттык төбәкләрдә, анда халык башка төрле. Анда уже синең әйтүең белән, исем фамилияң башкару, чыгу эше, җырын башлау белән алар уже кул чабугына түгел, алар синең янга атлыгып торалар менә сәхнәгә чыгарга. Шуның хәтле менә приятный, аларның энергетикасы безгә күчә дә дәртләп Тагы да эшли башлыйбыз ди. Да. Мин беләм, Ринат Рахматуллин инде ничә еллар Мәскәү, Түбән, Новгород тамашачысын сөендереп йөри. Әле сез бит әле җырдан кала бәйрәмнәр оештыру белән шөгыльләнәсез дип беләм мин икегезне дә. Илназбахта, тамадалар. Тамадалар кирәк булса мөрәҗәгать итегез, телефоннары миндә бар. Тамада, агада. Син ничә сум торасың? Хәзер әйтте. Мин иң арзаны мин. Менә ул эш белән ничек кирип китте ул? Качан, ничәнче елларда башланды? Мин уже Инде иң борынгы тамадаларның берсе түгелмесең безнең татарда? 17-18 ел мин тамада булып эшләгән кеше. Субханалла. Кайдан башладың син? Буадан башладың, Мәскәүдән башладың? Юк, Буадан. Син бит Мәскәү якларында күбрәк эшлисең, Татарстанга караганда. Мәскәү тамашачысы мине тамада буларак, автор башкаручы буларак, Мәскәү тамашачысы мине иртәрәк белә Миңа караганда, Татарстанга караганда. Татарстан тамашачысына караганда иртәрәк таныды. Мин инде теге якларда Нижгар бишәрләр ягында, Мәскәү ягында, мин анда уже популярный кешедән, мин Татарстан Белмиләрдер. Мин кем икәнне. Шуа шигырьдәге шигырьдан зуравларда дәлләп өчен алар өчен яратылган артист идем. Мин Казанга менә 5 ел дип әйтеп була иде. 3-4 ел. Татарстан 3-4 ел. Илнас, синең бу эшкә кирип китүең ничәрәк булды? Тамадалык эшенә дип әйтгәндә. 1999 елда минем абый өйләнде. Һәм менә шунда миңа беренче чирканчыкны алырга туры килде. Чөнки мин инде музыка мәктәбендә укып, кеше гармон белән әзрәк кенә бераз гына сөйләү сәләте булганлыктан инде көйләр чыгарадыр инде баянда гармонда. Шуның белән булганлыктан инде шуннан миңа шушы бәйрәмнә баруга насип булды да, шуннан соң әйтәм, тукта, булай икән бу дип, мин аннары дөресен әйткәндә Канатланып китеп, үзем генә канатланмадым, башка шушы туйда булган кунаклар, алар инде теге реклама рәвешендә дип әйтик, башка Сарафан радиосы, туганнарына, дусларына үзләренең бәйрәмнәрен чакырдылар, шуның белән китте. Вәт. Китте. Аңлашылды. Монда безнең Илназбах чистарта башлады. Апельсин кабыгын син чистартасың. Йомырка кабыгын бу салатка аңлавымча. Салатка. Тагын без әйләнеп кайтыйк инде, 1-2 сүз белән генә Татар җыр фестиваленә, чөнки тиздән якынлаша. Инде 1 ай вакыт калып бара Татар җыр фестиваленә. Өметләрегез ничек? Зурдан өмет итәсезме эләгербез дип быелны Татар җыр фестиваленә, юкмы? Ничегрәк шансларыгызны бәялисез, үзегезнең шансларыгызны? Ринат әфәнде. Шанс безнең тамашачы белән бәйле. 50 тамашачы яратса, кирәк дип тапса, тамашачы сайласа. Әлбәттә, бәяләсәләр, алар бәяләсәләр, Ринат Рахматуллин Татар җырында. Бу өмет юк түгел үзе. Булса әйбәт инде. Ринат Рахматуллин Татар җырында кирәк дигән дип әйтсәләр инде. Значит, Булам дисең. Гомумән Татар җыр фестивале сезнең тормышыгызда ул теге иң югары хыялмы менә? Нәрсәгә мин омтылам? Татар җыры. Әллә аннан да зуррак хыяллар бармы тагы да индер? Кайсы җавап бирә? Ринат, минем иң зур хыял бәхетле бабай булу. Оныклар тәрбияләү, шулаймы? Ансы шундый. Сенсатор каршыга куеп, Балаларны, оныкларны җыр язырга өйрәтү. Так, әйтеп бирдек. Чынлап. Уен эшенә бергә. Уен эшенә бергә исәнлек булса, бүтәнсе була, барысы да була. Дөрес. Һәм менә Салават кичкә Мәскәүнең Кремлендә бер концерт куелса, үзеңнең сольный. Сольный концерт Мәскәүнең Кремлендә куелса, Аңлашылды. Шул әйтте. Мәскәүләр якташлыгы сөйләшә башлагыз, яме Илнас, синең? Ни сорап бирдең әле? Менә иң зур хыял дим бу. Татар җырымы синең иң зур хыялың, әгәр әллә татар җырыннан да югарак бер хыяллар бармы? Инде дөресен әйткәндә, теге хыяллар бар инде, хыялсыз шайтанга дигән шикелле. Шуңа шикелле Ринат абыйның менә әйткәнчә, исәнлек, саулык, самый главный. Матурын әйттереп яшәргә дигән иң беренче хыял инде. Йорт салып чыгу син. Йорт салып чыгу, шуннан соң инде әлбәттә шушы малайны үстерү, кеше итү,
Міне ярый ана қызын беріп Антам бір қызы бар бит әле. Антам бір қызы бар бит әле. әлі мені үйлендіресі бар. Үйлендіргенше өстіре керек, оқытыра керек, кіші асыра керек. Бір қиялларың сұрдан екенсіз мен көріп тұрам. Молодцы, әфәрин. Біздің егітлеріміздің онда бәрәңгілері бар еді. Ринатның бәрәңгісі кіріп кетті. Бәрәңгіні салды. Шупа керек емес, сен бүтін келеш салдың маларына. Бүтін келеш. Міне аңсы дұрыс сөйлегенсің. Ширкек бүтін кішіретін бәрәңгі алып қойдың ба шетке? Шурпаны бөлгенде һәр бір кішіге Бірер бәрәңгілерге. бәрәңгі порция. Кімге бәрәңгілер, не шурпада ашамай. Илназ, бәрәңгісі туралған сен неше мәкші боласың? Бұлат ойладым да білесің бе, шындай бір тей қызық ұлағыра эвересара болдым, бәрәңгіні шындай түгәрәлек. Біз жыралап енді. Тұз бірән сарымсақны бірге қошып, бейме? Бұламын ясап, һәм нашы бәрәңгіні шушында боласын, аннар біз аны духовка қыздырға жібереді. Демек, сен сауыт керек болашақ? Сауыт керек болашақ. Біз барды дегеннен. Так. Мында тізі біраз май сал деген деймі? Башта май саларға керек. Май саларға керек. Сен оқысан қыры. Мен... Болат, міне шулай түріп шығасың. Тіге, шуын қатлы міне тіге. Әлі сен авалитр? Мен тізе тұрам әйе. Ринат, сен үйленіп па? Қарайым. Керегі шығар, бұл қызық мәрсі? Сен шипсы яратасың ба? Шипсы орындайды бұл. Бұл бақша шипсы. Әйе. Дұрақтарын қойға деймін, чеп кішкенсін, жайлап тұрады, Ринат ауға да ләксін. Ұлда ашап қарардыр деп еліп жағын. Ашап қарасын, мамай. Жамағат нәрсәлі келіп шығасын, біз білер біздің бірінші әмінтан. Ағыман әлігі сауытларға келгенде, біздің кухнябыздағы барлық сауыт сабада кладовая посуды кебетінден. Кладовая посуды ол құлай бейден күпләп һәм азлап сатып алу үшін сауыт сабаның зур сайлау мүмкіндігі. Телефоны 275-8041, сайт адресі www.posuda.ru. Нәрсе келіп шыққанын бұл посудыларды пішіргенін біз білер, біз бірнеше мезгілден. Қазірге реклама. Шылайтер достар, енді тәмлі кірәшіміз бүгінгі тамам деп етсек та бола. Қазір нәтиже шығару вақыт келіп жетті. Пішіп шықты егітлеріміздің бірінші ашлары, екінші ашлары, десертлары да пішірді енді мұнда бақын сіздер әзірләді. Мен қарап тұрам, Ринат, сен гіне бірде ірімшікке қағылмағансың. Шоколадың да орында, ірімшік те нәрседер бір орында қалған деп етейін бе мен? Шоколад біле ірімшігін оқатын қызлар езіға қаншы. Шылай дейсің әнге сөйлеме. Нәрсе деп ет, ойын бар, мен әзірлей білмейм деп етмейді, алар езіға деген ба. Ну, шулайда, сен ош янына нендер салат деп ұшандырған еміз. Мен салат деп көрім, мен мұны өзіне көрі бір... Аппетитні көтәрі жібере тұрған. Қабымлыққа көбірек ұшаған. Ну, шулайда бизеліші меңа ұшый. Яқшы, айда, кімнің ризықларын қарайбыз ең бірінші? Ең бірінші мен ойлан бойынша шурпадан башарбыз. Аннан соң менікіні көшірбіз жайлап қана. Чүнки балыдан соң біз ақырдан нары болады, біз екеугіні шушы десертін ашарбыз енді. Қатын қыздар ашытырған. Жоқ, мен әлі өзім нәтижені шығармын, мен өзіне көрі бір эксперт боларап, мен нәтиже әлбәтте шығармын. Ринат, сен өзің салы берем, біздің традиция шылай. Міне сеңа шумеш, әйе, шаққат традиция. Ринат Рахматуллин өзі? Шурпа білен, жоқ. Ринат Рахматуллиннан шурпа. Ринат Рахматуллин из Буэнос Айрес. Бәріңген ашаған бар, сен бізге ит сал. Қара сен жайлап сала. Қаранчик жайлап сала. Бір порция. Бір порция. Қаранча біршін бүлді бет, екеге бүлді. Бір порция, тұт. Так. Қалғаны тапшыру тамамланға шығап қарыз. Спасибо. Спасиболин дейсің ма? Спасиболин, да. Рахматуллин. Сендегі спасиболин деп етулерін шық қарайсың мұна біздің юмористар сейлеші. Нормально ма? Ярайяшы. Рахаман, ителеге итіне келіп қояды. Ит ашамасыңдар. Бұл да жите бізге, жите. Жите, бір кешір кесір. Сіз шоколад жаратасыз. Шоколад кішілер Яшылар бітәрсіз. Алар заманда просто ауырға тұры келген ол. Бұлмаған бетінде. Қазір шоңа қызығып яшай. Біздің бәләңгірі. Рахмат, емі. Илназ, бізген жіктер мен башта өзім ауыздып қарайым. Давай, бір 10 минутта мен қойып қарамадыңдар. Итіп пішкен бе екен? Итіп пішкенге шан яқты шулпасы ең бірінші. Біз бәріңге ашап қарайым. Бисмиллахиррахманиррахим. Шулпа ебәт. Шулпа деге бәт бек яқшы. Итінде қойып қарасақ. Изумительно. Пішкен кебі керек бете ме? Изумительно шап болған ба. Иті де... Біздің бетін заман... Шуны айтаске... Андай тіге ішім болмаса, сен уже кейде аласың, болады әнна. Шайма? Иә. Болады жақырасың ба? Тапшырының екінші алым бар жүзі бұлара. Бізге тапшыру башында сартық қойра керек бір-екі бөлдер. Әймәне бір кесек ит бері.
Булган. Sen şokolad yaradasın. Ринат ашарлык. Мин бәрәңген ашап тормыйм инде әлегә. Мин ышанам бәрәң. Менә икенчесен ашап карыйсы килә. Yapısında şuna kapkalar. Синең десерт. Капла. Күкәй дисең инде. Okey. Яхшы ярар. Mine diyorsun ki yayınla tekrar şokolad. Силә, ямакта, ямакта. Apelsinler, tekrar enerji koyundu. İyi. Mine adam babasına kişiye samı kirekli eyverler bunda. Белмим, шоколад кирәклесе. Yumurta kirek. Менә бу шундый теге Yamidер kirek. итнең шундый бер тәмле нәрсәсе бар, теге бурычны әйбәт шундый белән җибәргән. Салсаң? Жандырып, юк инде салган бит инде. Hemen kalkmasın salkın temizlerin. Шундый жандырып тора, шундый әйбәт менә. Әйбәт кызыклы бер. Икесе белән сарымсак белән куап кара, сарымсагы белән. Sarımsak bilen birge. Сарымсак белән бергә ал. Юк, бак, белмисең син менә. Менә шулай. Okey. Адак, менә. Mayonez. Майонезга Mayonez. Muta balasında. бер нәрсә белмисең син. O Аның алдыннан башта бер чашка чәй эчеп куярга кирәк. Şokolad aşağı şişe sargayı bittin ha. Юк, ул туганда шундый булган инде. Sen mi? Алтын егетебез без. Ринат, Ратай, бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Бик тәмле булды. Rahmet. Бар кайт. эремчеге генә калган, эремчек белән шоколад. Так, Илназ, әйдә син безне Аллаһ тапшырды. Ләкин Бу кашык капкалап карык, минекен Үлем дә бит. капкалап дигән шунда дигән шикелле. кашыгын син абыласың. Так. Так. Илназ, бик зарылып кеттек. Әйдә. Бик Tıkı butadı kupkiste. Әллә нәрсә, нәрсә генә тутырмады. Менә бөтен булган истәлләге аның яшелчәсе дә. Reklama vaktinde Алмалары да, бөтен помидоры, бәрәңгесе дә, бәрәңгесе бетмәстек. Монда кирде бәрәңгедән кала бөтен нәрсә. Мин хәтта аның алмасында тотып. Olmaz sıra var. Син алман тор. Булат, бир миңа тәлинкә, бир миңа сәнәк. Менә карагыз әле. Бәрәңгесе духовкада. Нәрсә булгандыр? Пеште дип уйлыйбыз. Ләкин вакытыбыз кысан иде. İyi. Син безгә пешкәнрәкләрен бирәме? Әйе. Аллаһ тапшырды. Пешкәнрәкләрен тапшырырга тырыш. Рәхим. Bunun ismi Аны хәтле күп кирәкме? Сез икәү бит. Так. Ого. Ого. Бу Арчаның шикарный рестораннарында хәстәрләнә торган иде. Zaman çıkar. Елга бер генә пешерелә, әзерләнә. Һәм ойбырны пешергәндә иң элек киңәш сер бар Илназ бакты. Булды. Запатентованный ибер. Җегетләр менә ашап карагыз инде. Рәхим. Вакытлар Тоже bir дип. 10 minuttan sonra Менә zaman. сиңа чиста билетка. Так, Biraz başka koysun kafalar. кызлар ничек? Ничегрәк? Дөресен әйткәндә, кемне каян башлый инде? Кем каян илгерә? Kim koyar ilgili? Ринат абый. Кызлар ниләрен ничек куйгандыр, тоже дип карагыз инде шунда. Bismillahirrahmanirrahim diye bitirgelir mi? Тапшыр, ие. Hayırlı saatte. Бик йомшак итләре. Я. Бәрәңгесен ашап карагыз инде. Ото куркып торасыз. İşlerin yapıştırak. Şimdi kolları nasıl? Син эшләреңне үзеңне көтеп белмәйлә. Nike? Тукта, мине куып карыйм, тукта, ашапмагыз әле. Юк, кирәк түгел, кирәк түгел. Булган бу, булган. Alşa şadım bitini bu lan. Şurpa. Үзем дә ашап карамын, монсы пешкәнрәк. Да. Насып пешкәнрәк. Итендә куып кара инде. Yok bir. Иттән кетте бит үзем. Şadım ya. Яра мин китеп торыйм әле, җегетләр. Давай. Hoş. Тагын бер ярты сәгать бар монда, сез ашап аласыз. Polni git. Булганмы? Әйтергә кирәк. Әйтергә бик тәмле булганмы? Булды, җегетләр. Мин шуннан куркам, Булат. Мин алып куйым әле. Беләсеңме? Мине хатын күрсә, Хатын күрсә? бу әйтеп пешергәнне. Әйе. Бетте баш. Илназ үзе дә в шоке. Неужели мин бай яхшы тәмле пешерә беләм икән дип. Әйдә десертны алып килде мактаган. Десертка. Күптән көтелгән десерт. Менә десерт. Десертка килгәндә, әлеге десертта күрдегез, нәрсә таганы, әлбәттә инде без шушы творогка Десерт калыплары. апельсин турадык. Шулай бит? Юк, симит. Апельсин турадык. Әйе. Бераз гына тәмләткеч өчен бал җибәрдек. Агызлык дияргә була. Әйе. Һәм инде әлбәттә өстеннән бераз матурлык өчен генә инде берсәк мишәрләр әйтмеши шоколад. Şokolad sos. Кат мишәләр өчен түгел. Давай, Булат, Алла тапшырып Үзең кала. белә инде, үзең белә. Эксперт балы бармы санда монда? Бар, балда бар. Балы бар икән. İyi. Давай. Hoş. İkinci efirde kurup bulur mu iken deyip uylap durar mısın yine bu arada? Ашарлык. Pazarlık mı? Ашарлык. Güzel şey o. Әйбәт. Әйбәт бит. Әйтергән камын алмада. Алмада Сұрап бар. салдыга бunda, ия. Мираж tutsun. Шоколадына тимә, шоколадына тимә. Öyle bir şey var. Син Тотып аша. Ашы тирәме? Мин аңладым монда. Аңладым мин сез җегетләр.
Sizning ustalıklaringizni Nechek? bildim, ko'rdim. Qoplab qo'ysa bo'lmasin. Hozir osharmiz. Xotiniga söylerim. Jip pişirelim. Если что, тиги урусlar aytmishi, G'ayb etmagiz deysizmi? g'ayb etmagiz. Yigitlar. Kerak bo'lsa, пожалуйста, обращайтесь. Yarar bo'ldi, angladik. Endi agar siz jir yozuvdan to'xtasangiz, jirodan to'xtasangiz, rahim etingiz, biz ketib qolamiz. Bizning eshiklar har vaqt sizga ochiq. To'xta, natija chiqaraman boshda. Qo'l qisqancha. Shurpa endi. Qatlovligi bo'yicha bunda agarda sana gitsang, Ilnaz Bakning bari rizqi qatlovliroq bo'ldi. Shular kelishasizdir. Aytgan bir reklamaga da Bütün bo'lgan to'xtamada reklamaga bir kisa turi barsına zarar işlerine sırlar sebep bu büyük zatlı elbette şurpada. İrat için bir kerakli bir sözde yok. Büyük faydalı vitaminler mana birlikte siyaklar siyak demeyin demin. Batın yaş şişelerinin zor etip turavları kerak vitaminni ko'proq saqlab qoldiradi. İyi. Rahmat aның үшін, rahmat яңа bizga. Qavumliq үйреттің, көкейлі помидорлы qavumliq ясарға үйреттің бит тезгене. Bir gina minus yağım oldu, erimşik bilen şokoladını kullanmadım. Mana men aytsamsam, yani ikkiga bo'lib yasam bo'ladi. İki oldu. Xatımına da alıp qaytır yali. Arşa ayaqlarına ama. Amisine. İlnaz. Молодец, aferin. Rahmat. Qiziqli birlar, endi yangiliklar ko'rsatding bizga, ko'rmaganini ko'rsatding deb aytmayman men. Mana bunday desertda haliga xastarlaganlar, hozirlaganlar yo'q edi. Bir qiziqli, balkim qo'llanirmiz, ham endi balkim tomoshachilarimiz da qarab haliga topshiriqni o'zlari yasab qoralar deb ishonaman. Если что, шалтыратыгыз. Bir naqadar bor bir istinlik sen yoqda bo'ldi. Bilishasizmi? Hozir bu qilsangiz da bo'la. Suvshag'ina ko'rmangiz kerak. Biz Qonaqqa sen kelasiz. Пожалуйста, kelingіз, men narsa aytasiz kelar. Men bek shodim Ernatay bilan bugungi kunda shu kurashda qatnashuvima. Shu programmani uyushtiruvda zo'r ilishini kutgan uyushtiruvchilarga, hozirlovchilarga barchasına da bek zo'r rahmat. Ham Bulat ayrisha bek zo'r rahmat senga. Sizga rahmat. Chaqiruvingiz uchun. Kelugingiz uchun. Men de şoy Türkler bilen. Bizimkiler TMTV kanalına her vaqtda shunday motor programmalar, shunday motor ayirlar. Uylab chiqaraman. Motor tavalar. Endi bizning shutkalar assotsiatsiya turib kelar. Bularni aytibizdan, bular sizga o'ngishlar. Rahmat. Pod muzika. TMTVni qarag'iz. Konsertlarimizga kelingіз. Kelasi Şuraşbura kadar. Keliriz, lakin bizden de bulat, bizim sponsorumuz Kadava Pasudan. Haligi tavalar sizga dip eteyim de sizning xotinlaringizga. O, точно meni alg'ash xotin kirtashaga kelgan. Buning bilan xotin kirta bugun zo'r rahmat. Tag'in bir qat keluvingizga. Tag'in bir qat rahmat sizga. Unutib bitirmagiz. Sizga de tomoshachilar albatta zo'r rahmat. Haligi topshiriqni sabr etib tuzib qaraganingiz uchun big tamli kirashimiz bizning otna sayin TMTV telekanalida. Shunga ko'ra aydagiz. Tamli yashik, tamli oshiq, tamli kirash topshirig'ini otna sayin qarang. Пока-пока. Пока-пока.